Азан сөйлей. Хайырлы күн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 16 сәгать 10 минут. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлыйсыз. Хәзер игътибарыгызга язучы Гомәр Бәширов әсәре буенча эшләнгән «Юл чатында» дигән радио композиция тәкъдим итәбез. Бөгелмәдән кузгалып китеп бай тагы очкач, аста зур янгын күренде. Озын кара койрыклы дәһшәтле сары ялкын авылның бер пичмагын камап алган да, хәзер көчле җилдә тагын да котырынып, икенче чына ташланган иде. Янгын күренеше егеттә әллә ни көчле кызгану хисе уятмады. Туган авылында табигатьне шулай рәхимсез бутарлап ташлау Гайнанның күңелен тупасландырган. Аның хәзер бер нигә дә артык исе китми башлаган иде. Барыннан да бигрәк аны стихи кешенең шундый дәһшәтле котырынуы, бичара авылның күз алдында күрә торып көлгә әверелүе гаҗәпләндерде. Бик тә сәер килеп чыга бит. Аңлашылмый. Күктә исәпсез сансыз спутниклар оча. Әдәми зат караңгыда күрергә, ничә йөз мең километр ераклыктан торып, айдагы агрегатлар белән идара итәргә өйрәнде. Авылларда урта мәктәпләр, китапханәләр, меңләгән культура йортлары, телевизорлар, тагын әллә ниләр эшләп тора. Әмма шул авылның артында сине нәкъ кыргыйлар заманындагы сыман канга батырып кыйнап ташлаулары я мыскыл итүләр мөмкин. Нигә шулай? Нигә? Нигә? Моңа җавап табу кыен. Әмма табарга кирәк иде. Бәлки кешенең аңы техника үсешенә караганда акырнырак үсә, арткарак каладыр. Бәлки әгәр ваемсызлык, гамсезлек ишләр былай аяк чала башласа, аларга каршы ничек көрәшергә? Аның тәртәне кинәт кенә өфөгә бору да тикмәгә генә түгел бит. Әнә шул ваемсызлык үзәгенә үткәнгә, үзенә үзе ышанычын югалта башлаганга. Җитәкчеләрдән өметле сүз ишетмәгәч, Гайнан эшне комсомол җыелышына куеп карады. Алтынбикә тугайының харап булуын, җидегән чишмәне бозып ташлауны район комсомол оешмасына җиткерергә, райкомга керергә, күмәкләшеп газетага язарга тәкъдим итте. Аны берничә кеше генә яклады. Бүтәннәр төрле сылтаулар табып, төрлесе төрле якка псарга ашыктылар. Гайнан андыйлар белән килешмәде. Авыл табигатының шул гарип килеш калуына түзеп буламыни? Аңа җаны тәне белән табигать сагында торган Минһаҗ абзысының васияте дә тынычлык бирмәячәк. Җитмәсә, аны авыл кешеләрендә табигать язмышына әнә шундый гамсыз, ваемсыз караш катырды. Нигә алай икән? Каян килә ул? Нәрсә ул? Тук тормыш җимешеме? Гайнан үз өстенә тау кадәр зур эшләр өелүен сизә. Каяндыр башларга, аларның һәммәсенең очына чыгарга, кемгәдер таянырга кирәк иде бит. Мондый озак юлга чыкканда яныңда өзелеп сөйгән газизең, сиңа җанын ярып бирергә әзер торган
гомерлек юлдашың булуны тели күңел. Шуңа да инде ул Өфөгә Шәүрә янына ашкынды. Казан университетында беренче лекция иртәгә көндезге 2-дә башланачак. Өфе аэропортында егет Казанга кадәр 2 билет алып, такси тукталышына китте. Биш катлы зур йортта Шәүрәнең кичә зачетларын биреп бетерүен әйттеләр. Демәк, авылына кайтып китмәгән булса, ул тулай торакта булырга тиеш. Айнан шул ук такси белән тулай торакны эзләп китте. Өстәге көзгегә карап якасын төзәтте. Дулкынланып торган куе каңгырт чәчен каш өстенәрәк тарап төшерде. Шунда мыегының 3 көннән бирле кырылмау исенә төште дә уңайсызланып куйды. Ләкин шоферга сиздермичә генә бармак учлы белән сыпыргач, алсу ирен өстендә юка гына кара мыек сызылып тору үзенә бик ошады. Мыек аның чырайына моңарчы җитеп бетмәгән егетлек чалымы өсте кебек күренде. Ул инде сиңа малай шалай түгел. Ят шәһәрдә менә шулай таксиларга утырып, кисә тулы акча белән сөйгән ярына бара. Уен түгел. Тик менә Шәүрә авылына китмәгән булсын иде. Бер чатта чәчәк сатучыны күргәч, егет җәһәт кенә төшеп, куя алсу пион чәчәкләр алды. Берне дә, 3-не дә, 5-не дә түгел, нәкъ 2-не. Чөнки эш бу тирәгә килеп җиткәч, егет белән кыз арасындагы әйберләр, гамәлләр һәрберсе парлы-парлы, җеп санлы булырга тиеш. Бабайлардан калган йола. Ишек төбендә утыручы агач аяклы кеше каршысына килеп баскан озын буйлы, тузган чәчле егеткә сыный карап торды да, тактадагы ачкычларга күз салды. Аннары урыннан тормыйча гына коридорга таба кычкырды. Шура! Шура димәдем, Шәүрә. Анысын үзебез дә беләбез. Менә син шуны әйт әле. Үзең кеме буласың, а? Кардәш тиешлесе. Синдәй кардәше бармы аның? Бардыр күрәсең. Шура! Шура! Коридорның караңгы өлешендә ишек ачылган ишетелде. Гайнан дулкынлануын сиздерәсе килмичә, чәчен сыпырган булды. Тамагын кыргалады, чемоданын кулына алды. Коридор башыннан кинәт куеп куйган бакыр төсле каңгырт шәрә аяклар, кызыл шорты, шәрә беләкләр килеп чыкты. Иңенә төшкән озын куе чәч, таныш йөз күренде. Ой! Хәзер, өстемә генә эләктеп чыгам. Менә шулай эшләр, кардәш тиешлиптәш. Әллә Шәүрә ул, әллә шәрә, белмәссең. Моны сәл ничева, күрдең ничек курылып килде. Әйтерсең артсанына ут капты. Значит, бөтенләй ят кашмаган әле. Значит, өметсез үк түгел.
Саумы Гайнан. Яхшымы? Әйбәт килдеңме? Менә килдем әле. Килергә иттем. Нигә монда басып торабыз соң әле без? Әйдә бүлмәгә керик. Ничек шулай вакытны белеп килдең? Мин чемоданнарны җыйнап утыра идем. Ага. Күрдең? Бәхет. Нәк бит, нәк. Біраз соңга калган булсам, а? Егетнең плащын үзелмәкче булып Шәүрә аның кул астына туры килде дә, күкрәгенә башын куеп тынып калды. Гайнан кызының эссе бәреп торган тыгыз тәнен күкрәгенә кысты. Сак кына, иркә генә чәчен сыйпады. Егетнең татлы йокыларын алган, тамактан яздырган авыр борчулары бер юлы җилгә очты. Ул үзен шиксез бәхетле итеп, бер кыенлык алдында да тез чүкмәскә сәләтле булган, дәрте, куәте ташып торган батыр егет итеп хис кылды. Бүтән саф яшьлеген, матурлыгын үз итеп, сөеп, аңа дип саклаган бу ятимә кызны ул гомер буе бәхетле итәчәк. Әйе, бу аның вижданы кушуы, намус эше, егетлек вазифасы иде. Шәүрә аның кулларының куәтен, күкрәгенең киңлеген сизә. Шундый дәү кулларга, киң күкрәккә сыену бик рәхәт иде. Тамагы кипкән, бүтән тәненә ут чапкан хәлдә Гайнан кызының иреннәренә үрелде. Аннары Шәүрә йөзе белән элгечтәге киемнәргә капланды. Ул да түгел үзенең хуҗабикә, Гайнанның кунак икәнлеге исенә төште булса кирәк, чаршау артына кереп, чәчләрен төзәтте. Әллә нишләдем? Утыр Гайнан, хәзер. Мин чәй куеп керим. Ой, кая барамсың әле мин? Китергә җыенган идем бит, бер нәрсәм дә юк бит минем. Ой, ятлы булдым ич. Ә синең карның ачтыр әйме? Шулаймы? Юк, миңа бер ни дә кирәкми. Менә берәр йотым су булса. Су? Салкын сумы? Нинди дә ярый. Хәзер. Стакан сузганда кызының кулы нәни генә тетрәнеп китүен, үзенә ничектер шигәеп каравын күреп, Гайнан аны хәтта кызгана башлады. Ул сөеклесенең маңгаен каплап торган куе кара чәчен бармак очлары белән як-якка сыпырды. Сөрмәле күзләренә яратып, үзенеке итеп карады. Ирен читләрендәге айруча сагындырган көлемсерәү уентыкларыннан күзләрен ала алмыйча утырды. Моннан соң бу бәйрәм һәр вакыт аның белән бергә булачагына куанып, өстәл аша аңа кулларын сузды. Утыр әле, Шәүрә. Сөйләшәсе сүз бар. Мин сине алырга килдем, Шәүрә. Алырга? Ничек алырга? Ничек булсын? Ничек алып китәсең егетләр сөйгән ярларын? Минем алай итеп андый турында уйлаганым да юк бит әле. Яшьләр җитә бит, Шәүрә. Ник сузарга? Мин икебез өчен дә уйладым. Син мине яратасың түгелмесең, Шәүрә? Сорап торасың тагын. Тай, син шулай булгач тагын ни җитми? Иң кадерлесе, иң кирәге шул бит инде, шул. Я, ризамы, Шәүрә? Китәбезме? Риза булсаң, син хәзер кирәгеңне генә ал. Бүтән әйберләреңне соңыннан киреп алырбыз, яме? Дулкынланудан бүленә-бүленә Гайнан сөеклесенә үзләрен ниләр көтүен сөйләде. Иртәнге 6-да алар Казанга чарга тиешләр. Анда инде Шәүрә үзе ничек тели шулай яшәр. Бергәме, аерыммы? Гайнанның укулары беткәннән соң 7-гәнгә әти-әни каршысына рөхсәт сорарга кайтып басарга тиеш булырлар. Аннан соң нишләргә туры киләчәген ул әле үзе дә белми. Авылдагы хәлләр аның зиһенен чуалткан иде. Ләкин бәхете үзе белән булган.
элекке байлар өйләнешкәннән соң сәяхәткә чыгып китә торган булганнар. Нигә алардан калышып торырга? Аларның кай тешләр ким? Аныңча бөтенесе уч төбендәгедәй ап-ачык та апансат иде. Хәтта уйланып, әллә ни баш катырасы да юк. Ни бары Шәүрәнең авыз ачып бер сүз әйтүе генә кирәк иде. Шура, оныттыгызмы ни? Сәгать 9. Онытмадым, абый. Шундый гадәт инде. 9-дан соң туташларга ир-ат белән бергә булырга ярамый. Ага. Белми йөргәнмен. Зирә дә азгын кеше икәнмен. Карале, нишләп торабыз соң без монда? Әйдә урамга чыгыйк. Чемоданны калдырып тор. Вакыт җиткәч киреп алырбыз. Тротуар кички йөрүмгә чыгучылар белән тулган. Бик тә җиңелчә киенгән яшь җилкенчәк бөтен урамны шаулатып, арлы-бирле йөренә, колак төбендә генә ихагайлап көләләр, гитара чиртеп узалар, терсәкләре белән бәрелеп китәләр. Гайнан кызының кайнар беләген култыгына кыскан хәлдә, иң нечкә күңел кылларын тибрәтердәй, җаныңны эретеп җибәрердәй ягымлы сүзләр әйтергә җыенды. Ләкин андый сүзләрне моның ише тузанлы шау-шу эчендә капыл-купыл аяк үрәгенә әйтергә теле бармый иде. Ай, хәзер ак буенда булсаларчы. Шәүрә, җидегән йолдызга карале. Әнә койрыгы таңга бырыла башлаган. Вакыт уза, китәр вакытларда җитәр. Ә мин синнән башка китмим. Аңлыйсыңмы, китә алмыйм. Гайнан, бер дә көтмәгәндә. Көтмәгәндә? Алайса син мине бөтенләй оныткансың. Киткәннән бирле бер генә мәртәбәдә искә алмагансың. Шәүрә дөрес түгел дигәндәй башын селекте. Тагын бик озакка тынды. Егетнең күңеленә шик төште. Әгәр сөюе Гайнанныкы кебек чын булса, нигә болай суссын? Нигә ялындырсын икән? Кызының ниндидер башка уе бар. Ул нәрсәдер яшерә. Турысын әйтеп Гайнанны рәнҗетмәс өчен генә болай сөйләнгәләп йөри кебек тоела башлады. Ләкин моңа һич тә ышанасы килми иде. Син киткәннән соң мин бик авыр көннәр кичердем. Беләсең бит, шишмәне боздылар, мин хачабый үлде. Мин сине шунда да онытмадым. Беләсең килсә, син минем ерактагы якты йолдызым булдың. Гел күз алдымда тордың, көч бирдең, дәрт бирдең. Хәзер дә син миңа бик кирәк, бик. Беләсеңме? Ник дәшмисең? Бүтән егетләрең бардыр әле. Җаным. Җаным. Шәүрәнең аны гел бер уңайга таба алып баруын башта ук искәргән иде. Менә анысының да сире ачылды. Агыйдел өстендә утырган зур йортлар янына барып җиткәч, дус хатынына кирип чыгарга кыстый башлады. Ишек төбендә аларны кара тут йөзле, Шәүрәнеке төсле үк чым кара чәчле яшь кенә бер ханым каршы алды. Ай, Шәүрәкәй, ничек килә белдең? Кунак егет тә бар икән әле монда. Дус егетем, ык буеннан, Татарстаннан. Шулаймы ни? Күргәнем булмаса да, ишеткәнем бар иде шикелле. Әйдүк, уз. Соң бит инде. Нинди соң булсын? Кала кешесенең сами шәйләп утыра торган чагы. Авыл халкы гына таук белән бергә ятып йоклый ул инем. Шәүрә таныштырмады бит әле үзең белән. Кем атлы буласың соң, шибәр егет? Гайнан. Гайнан.
Матур исем. Мине Нәзифә апа диярсең инде. Бу өйдә Шәүрә үз кеше булып чыкты. Нәзифә күрше бүлмәдә бала йоклаткан арада ул тиз генә чәй кайнатып алды, табын әзерләргә тотынды. Шәүрә тавышсыз тынсыз гына әле тегеләйгә, әле булайга уза, табын тирәсендә һәр эш ничектер һич мәшәкатьсез үзеннән үзе генә эшләнә иде. Серванттагы чинаяклар чылтыраусыз, чыңлаусыз гына өстәл өстенә килеп кунды. Стена буендагы урындыклар Шәүрәнең чак кына кул тидерүе белән өстәл әйләнәсенә килеп тезелде. Кызый үзе егетнең аңа сокланып утыруында искәреп йөри. Узып барышлы яңа каш астыннан гына күз сирпеп, я башкача ымкагып уза иде. Гайнан кызыгып утыра торгач бер мәлне хәтта аны күкрәгенә кысып алды. Нәзифә кунак егеткә бик якын итеп бүлмәләрен күрсәтеп йөрде. Бу йортны быел май бәйрәменә генә өлгертеп кергәннәр. Хуҗабикә мондый яхшы зур фатир эләгүнә әле дә куанып бетә алмый икән. Аннары Нәзифә залдагы зур телевизор белән стенага элгән боланлы келәмне, ялтырап торган шәп сервант içендәге затлы сервизны, кадерләп бәрхет ичле тартмада гына саклый торган көмеш бал калакларын, алтын путалы рюмкаларны күрсәтте. Берсе венгерныкы, икенчесе немецныкы, тагын әллә кайсы әллә кайлардан икән. Лоджиянең шторларын күтәреп җибәрүгә каршыда гаҗәеп матур манзара ачылды. Бераз уңдарак Агыйдел аша салынган челтәрле күпер күренә. Әйләнә тирәдә шушының кебек биек яңа йортлар. Каршыдагы зур майданда Агыйделнең биек калку өстендә көчле прожекторлар яктысында көмештән кыйлган төсле ялтырап Салават һәйкәле балкып тора. Әйтерсең, Салават батыр камчысын селтәп җибәрер дә атын ие белән Агыйделнең ар ягына, әнә теге йолдызлары якты янган нурлы зәңгәрлеккә чыгып китәр кебек. Бу күренешне кунак егетенең яратып карауына Хуҗабикә бик шат иде. Чәй янына утыргач та сүз бер тирәдә генә әйләнде. Шәһәр тормышының уңай яклары, кыйммәтле җиһазларының кайсын каян, ничек итеп кулга төшерү хакында Нәзифә бик тәмләп, вәземләп сөйләде. Менә Шәүрәгә дә әйтәм. Тизрәк укуыңны эшлә дә Өфедә төплән. Йөрмәллә кайларда каңгырап. Авылда моңар шазап шигүләреңдә бик җиткән. Яз димә, көз димә, карын йөр, пычрагын йөр. Нигә азапланасың ул тикле? Нәмәкәйгә ул кыз балага? Алла бирсә, абыең сиңа да бүлмәрәтләр. Юк, зарламый бит апа. Гайнан кызыга гаҗәпләнеп карый башлады. Зарламый имеш. Менә сиңа мә. Гайнан үзелеп сөйгән ак буйларында онытылмастай кадерле минутларны бергә уздырган Шәүрәмесең бу? Бер генә газиз истәлектә ярып кайтмады микәнни? Аны үз кызы сыман якын иткән, җанны бирердәй булып тәрбияләгән Гөлбикә әби хакында бер генә җылы сүзе дә юк микәнни? Гайнан никадәр көтсә дә Шәүрә авызын ачмады. Аның каравы Нәзифә ыстарды. Ул кунакларны сыйлый биреп, һаман үзеннән тукыды. Элек-электән әйтәләр иде аны. Авылны макта, калада тор дип. Инде дә дөрес икән. Шәһәр кешесе булганнан бирле җаннарым тыныч, күңелләрем хуш, тамак туклыгын инде анысын әйткән дә юк. Авылда ничек? Күп эшлисең, аз йоклыйсың, начар ашыйсың, менә шул. Күреп карадык инде тамашаларны. Ходай бүтән күрсәтмәсен. Менә моннан полный гарык. Таң белән күзеңне йыртып торасың, кич белән телеңне чыгарып кайтып йыгыласың. Менә нәрсә ул? Хәзер алай гавыр түгел инде. Сөйләмәнем, сөйләмә. Мин беләм, елына 3-4 кайтам. Һаман шул. Һаман да азаплы авылда көн итүләре. Аның каравы рәхәтләнеп табигать кочагында яшисең. Кая борылсаң, шунда яшеллек, җиләк җимеш,
Кышлар сайрап тора. Тетенсез чиста һава, саф сулы чишмәләр. Не әйтсәң дә шәһәрдәге шикелле утырсаң, таш торсаң, таш түгел инде. Бензин исе белән дә төтенләмиләр. Әйтмәне кеш, әйтмә дә, сөйләмә дә. Хәзерге авылларның авыл диярлеге калдымы ни соң? Урамында ширемнең заты да юк, тузанда туфрак, шишмәләре кырып бара, чәчәкле болыннарны сөреп ташлыйлар. Сирәк мине андый хәлләрдә булгалый. Ну, бар җирдә дә алай түгел бит. Менә Шәүрә эшләп кайткан якларда да шулай түгелме соң? Белмим тагын үзем барып күрмәгәч. Сез яшьләр әле, апагызны тыңлагыз. Менә мин үзем колхоздан ышкынганнан соң Өфедә төзелештә эшләдем. 1 елдан бүлмә бирделәр. Бүлмәгә күчү белән ирле дә булып алдым. Шөкер, матур гына малайыбыз да үсеп килә. Беренчесе, нигә көлемсерисең, Шәүрә? Бердә көләсе юк. Уйнашмыни хәзерге заманда юнле кияү табылар. Авылда калган булсам, утырыр идем, карт кыз булып, авыз күтәреп. Кемгә кирәк син анда, җыен карт-кыр арасында? Анда юнле кеше каламыни? Яшьләрнең тазалары, уңганнары, һәммәсе дә калага күчеп барыш. Яшьләрсез авылда да булмый бит, Нәзифә апа. Менә сезнең матур тормышыгызга ит белән сөт, икмәк белән йомырка да кирәк бит. Аларны кемдер җитештерергә тиеш лабаса. Энем, авылда бөтен эшне машина әйләндерә иш инде. Тавык чебешне машина чыгара, күкәйне машина салдыра. Тирлек туарны да әллә ни кыландырып, тәкә белән үгезсез генә тудыралар. Шундый машиналарны майлап җайлап чуалышы булсаң гына инде. Беләсезме, мин бит андый эштә түгел. Минем хезмәтем важныйрак. Алайса, агроном мазар булыргадыр инде исәбен? Юк. Тагын да югарырак. Кем генә икәнсең син? Алай булгачыннан Зафирме инде? Я председатель помощнигы. Юк. Алардан да югарырак. Умарташы көтүче мин. Көтүче умарташы. Ай, булмас, ышанмыйм, шаяртасың. Шушы яшьлегең, шибәрлегең, кыяфәтең белән көтү исе иснәп йөрмәссең син? Мин аны иснәмим дә. Атка атланып транзистор уйнатып кына йөрим. Шуңа ышанасыңмы? Шаярта ул. Юригин әйтә, студент ул. Казан университетында укый. Комсомол секретаре да. Егетнең күңеленә шик төште. Нәрсә бу? Шәүрә аның умарташы көтүче булуыннан хурланамы? Әллә башкачамы? Сөйгән егетен дус хатынына затлырак һөнәр кешесе итеп күрсәтәсе киләме? Хуҗабикә белән Шәүрә кухняга кереп пышылдашканнан соң, Нәзифә кунакны бик тырышып, кунып китәргә димли башлады. Ләкин егеттә йокы кайгысы түгел иде. Бу тәти бүлмәләрдән тизрәк саф һавага чыгу ягын кайгыртты. Төнге урам уртасыннан асфальтны гүләтеп, дугасыннан зәңгәр ычкыннар чәчрәтеп ара-тирә буш трамвайлар узгалый. Ярым караңгы тротуарда аяклар кыштырдый. Кемнәрдер җайга гына гәпләшеп, икенче берәүләр гитара чиртеп,
авыз ішіннән генә җырлап узалар. Тик бу икәүе генә төнге шәүләләрдәй сүзсез, өнсез атлый иде. Гайнан пинжәгенең төймәләрен шишеп җибәрде. Аптыраганнан як-ягына караңгылады. Бәлки аңа Өфөгә килергә кирәк тә булмагандыр. Менә аның җан атып сөйгәне хәзер үзе белән янә шатлый. Ләкин аның хыялындагы элекке Шәүрәм бу. Әллә кайнар мәхәббәтне матур сервантларга, ялтыравыклы чүп-чарга алыштырга җыенучы яшь мещанкамы? Нигә ул Гайнанның умартачы булуын яшереп калды? Әйтергә хурланамы? Нәзифә ак буйларын яманлаганда нигә бер генә сүз дә әйтмәде? Нәзифәнең артыгын сөйләнеп эшне боза язуына бик борчылса да, Шәүрә алай ук өметен өзми иде әле. Ул сабыр гына кирәкле минутын сүз җаен көтәс итте. Хискә бирелүчән бу егетнең элек тә менә шулай авыр кичеренгән чаклары булгалады. Тик ул акрынлап яңадан тынычлана торган иде. Кыскарак булса да, алда тагын ярты төн бар әле. Аның артында үпкәләрне эретеп, серләрне беркетә, сөйгән ярны кавыштыра торган сихерле таң аллары көтеп тора. Шәүрәнең нәкъ әнә шул күңелләр нишкәргән чагында егетнең үзенә генә, анда да кочагына сыенып, шыпыртлап кына әйтә торган үз сүзләре бар. Озын кайның үпкәсе шуннан соң да язылмас микәнни? Тулай торактан Гайнанның чемоданын алып чыгарга кергәч, Шәүрә яны беләнрәк борылып, кыяр кыймас кына аңа сүз салып карады. Жаным, 12 тула бит инде. Абыйга әйтим, йоклап кына китәрсең. Рәхмәт булмый. Бик иртә ачам. Үзем уятырмын иртүк. Теләсә ни вакытта. Хәтәр тәвәккәллек иде бу. Хәтәр. Узып баручы машина фарысы яктысында кызының аңа ялынгандай күзләрен мөлдерәтеп каравын күреп, егет сагайды. Башына шомлуы килде. Ничек әле бу? Ничарадан бишаралык булмыймы? Шибәр егетне кулдан ычкындырмас өчен актык чарасы түгелме? Моңарчы белгән мәгърур Шәүрәнең, тәкәббер Шәүрәнең ул бер кайчан да, хәтта сөйгән егет алдында да мискенләнүен теләми иде. Хәер, бу йомшаклык бер-ике генә сулыш дәвам итте. Моның өчен үзе дә уңайсызлангандай көрсенеп, Шәүрә кинәт турайды. Кызганып кына әйтүем. Үзеңә кара. Кыстамыйм. Шәүрә. Шәүрәкәй. Шәүрә. Гайнан дулкынланып Шәүрәне күкрәгенә кысты. Сөю өчен икән. Кайнар хискә бирелеп кенә түгел, төптән уйлап тәвәккәлләмәкче булган икән дип уйлап алды. Шәүрәнең куе чәчен аралап муеннарын, битләрен үпте. Берничә минутка онытылып торганнан соң, алар яңадан бу фани дөньяга кайтып, яңадан урамга чыктылар. Халык йоклый иде инде. Ак төннең шәһәр өстенә җәелгән соры канаты шуннан урамнарга серле моңсулык ингән. Агыйдел ягыннан тыкрык буйлап салмак кына дымсу һава агыла. Кайдадыр аэропорт ягында булса кирәк, тонык кына самолет гүләгәне ишетелә иде. Аерылышу сәгатьләр якынайган сайын Гайнанның дулкынлануы көчәя барды. Ул инде Шәүрәнең ни сәбәпледер хәзер үк аңа ияреп китә алмавын үзе дә төшенә. Әмма күңелендә туган матур хыялыннан ваз кичүдә ансат түгел иде. Синнән бер җылы сүз дә юк бит әле. Әйтер идем, үпкәләрсең дип куркам. Үпкәләп нишлисең инде?
Нәзифәләрдә булып чыккач ук сизендем мин аны. Минем хыялымдагы элекке Шәүрә бүтәнрәк булган икән шул. Нинди хыял? Нәрсәгә кирәк ул хыял? Менә бит, яныңда хыял гына түгел, үзем басып тора. Үзем. Минем тәнем белән. Мин яраткан кызый, шын яшьлек мөхәббәтен матур сервантларга, лоджиялы шәһәр квартирына алыштырмас дип хыялланганмын. Әллә ялгыштым микән? Син мине яратасың дип хыялланганмын гына шул. Айнан, әле дә яратам, хәзер дә. Менә белдем инде. Яратуның да төрлесе була икән. Мин сине бөтен Башкортстанның, Кара Иделнең, җырга кергән сакмарларның ягымлы йомшак теле, моңлы җырлары белән бергә яраттым. Ә син минем белән ак болыннарында йөргәндә дә шәһәр тормышы турында гына хыяллангансың икән. Мин сиңа ялганлый алмыйм. Бик борчылып кайттым мин ак буеннан Гайнан. Сине бит анда канга батырып кыйнап ташладылар. Үз авылыңда, бабайыңның аклар аткан изге урында. Алар бит хулиганнар. Авыл кешеләре андай түгел. Авыл дигәнеңнән нәрсә генә калган? Тугайыңны сөреп ташладылар. Чишмәң кырырга тора. Кышларыңның күбесе кашып беткән. Баканы да сөйдектән китерделәр бит. Юк бит инде синең хыялыңдагы матур авыл. Юк. Анау Яшелтау башындагы ак булатлар яныннан узганда, мин һәр кайчан синең белән бездә шундый ак йортта, биек йортта торырбыз дип хыялландым. Безнең курчак идәй матур гына бүлмәбез булыр. Без анда бер-беребезне яратышып икәү генә яшәрбез. Тәрәзәдән анау ак идел, анау шелтәрле күпер күренеп торыр. Башта син укырсың, мин эшләрмен. Аннары син эшләрсең, мин укырмын дип уйладым. Гайнан, җаным, мин бит сине дә, үземне дә бәхетле итәсем килә. Шунам, Шәүрә. Шулай да. Син мине начар кыз дип, сүзендә тормаучы алдакчы кыз дип уйлыйсың, әйеме? Ни сөйлисең син, Шәүрә? Син минем каршымда иң саф күңелле, әдәпле кыз булып калачаксың. Алайса нигә булай? Уфага килүдән качасың. Син миңа ышанмыйсың? Теге шушыны сөяр дип уйлыйсың. Шуннан көнләшәсең, әйеме? Син теләсә кемне сөя аласың, Шәүрә. Мин сине тыя алмыйм. Хакым юк. Мин беләм. Син аннан көнләдең. Әйеме? Көнләдең. Белмим. Әллә булса булгандыр. Алайса бел. Юк минем йөргән ышучы, бөтенләй юк. Ничек юк? Шулай. Кызлар хәйләсе ул. Хат язышабыз дип тә ялганладым. Самолет очканда да йөрегенә карап калган булдым. Нигә алай иттең соң? Нигә шулай эшләдең соң? Син көнләшсен дә, мине ныграк яратсын дип. Минем сине югалтасым килми, Гайнан. Дөньяда синнән дә якын, синнән дә газиз бер кешем дә юк. Бер кешем дә. Шан миңа, Гайнан, шан. Егет Шәүрәне күкрәгенә кысты да, битеннән, маңгайыннан үбәргә тотынды. Шәүрә аның кочагына сеңә барды, югала барды. Гайнан ике ут арасында калды. Бүтән дөньясына төкереп, Шәүрә янында каласы килә башлады. Ни булса шул. Әмма икенче сулышта ул инде яңадан элеккеге Гайнан иде. Аэропортка соңгы автобус китәр минутлар якынлаша иде. Кызый нишләрен белмичә үзгәләнә башлады. Гайнан, акыл бир. Нишлим соң, нишлим? Башыма сыймый, шундый зур каланын ташлап, ничек битеп бара торган авылга барыйм? Нәрсәгә ышанып? Миңа ышан. Бетми авыл. Аңлыйсыңмы, бетми. Бетә алмый. Аксуын туктатып булмый бит. Булмый. Җиргән чишмәне мин Хаҗ бабай төсейтеп яңадан аякка бастырабыз. Ишеттеңме?
Ауқы бітіргеш. Барбір ауыл ғына. Күндігім біріккен. Ауыл үшін жүрегім сызлый. Ауыл табиғатының қадірін білмеушілер, уайымсызлар, алдақшылар, қапиықтылар. Міне кімлерге түш қайрап шығашақ мен университеттен. Білем енді. Сен ол шақта да қатыр сақлап тұрмасың, журналист болғашты. Тұрыдан бәріп усал етіп язарсың. Сенің дұшманларың әттен көп болар. Мені сүйсәң, меңа юлдаш болсаң, сенің де. Автобус нұзатқаш, Шәүрә ашық мишағына қайтып кетті. Таң атты, яқтырды. Самолетның кетер уақыты да якынлаша башлады. Газаплы кичеренүләрдән, йокысыз төннән миңгрәп калган авыр баш белән иләс-миләс рәшәткә буенда йөргәндә, Гайнанның каршысында күләгәдәй тавышсыз-тынсыз яңадан Шәүрә пәйда булды. Üstünde жеңіл плащ, қолында кішкене чемодан еді. Аның күз қабақлары шешінген, әмма қара күзләре нурланып тұра еді. Ул килә килешенә Гайнанның иңенә сарылды. Гайнан, әнейімні түшімдә күрдім. Ул минем башымнан сыйпады. Ул Риза, Гайнан, жаным Риза. Білесіңмі, тек сен мені бір генә ел көтә, мен оқып қына бітірем. Бір генә ел, Гайнан. Ярыймы? Вәгъдәме? Вәгъдә. Вәгъдә, жаным, шын күңелдән. Мен бик саран кызый. Билетка төләгән акчаң әрәм булмасын дип Казанга барып кайтмакчы иттем. Тик син мине 3 көннән кире кайтарып җибәрерсең, яме? Сез язучы Гомер Баширов әсәре буенча эшләнгән «Юл чатында» дигән радиокомпозиция тыңладыгыз. Тапшыруда Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары Дания Нурлы, Илдар Хайруллин, Ирек Бахман һәм радиорежиссеры Госман Әхмәтҗан катнашты. Әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам.